Мәдәният йортында предприятие оешмалар арасында үзешчән сәнгать смотр конкурсының яңаклау концерты узды. Ул Россиядә педагог һәм остаз, Татарстанда туган телләр һәм милли гореф-гадәтләр елына багышланды. Бәйгедә барлыгы 18 коллектив катнашты. Иң яхшы номерлар гала концертта чыгыш ясады. Концертны район хакимиятенең иҗат коллективы башлап җибәрде. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларга рәхмәтен белдерде. Шундый конкурслар, шундый чаралар, спорт ярышлары, алар бүтән коллективларны туплый, алар берләштерә, эшләргә тагын да җиңелрәк. Шулай бит, андый конкурслар кирәк, шуңа күрә катнашырга кирәк, күбрәк коллективлар катнашсын иде. Коллективы талантларга бик бай. Шулар арасында иң сәләтле, иң матур җырлаучы 20 укытучыдан торган Зәлилә вокаль ансамблебыз һәр елны шушы смотр конкурста җиңүләргә ирешә. Без инде 8 ел дәвамында җиңүне беркемгә дә бирмәйбез. Наше управление ежегодно принимает участие в смотре художественной самодеятельности. Я считаю, что данный конкурс очень сплочает коллективы. И в этом году мы поставили постановку «Солдату Зату». Вся наша постановка на татарском языке. Она включает в себя танцы, песни и частушки. Яклау бүлегеннән килдек, кызлар белән Караужа авылы җырын башкарабыз бүгенге көндә. Шушы матур кошыклар белән җырыбызны башкарачакбыз. Менә матур милли киемнәребез дә кирәк. Ақтөбе исеменнән шушы конкурста бик килеп катнашабыз. Без инде иң беренче менә мотор кызларыбыз, егетләребез белән аны Ақтөбе бистәсендә уздырабыз шушы мотор конкурсны. Аннан инде менә шундый иң матур номерларны, иң көчле номерларны гына Азнакайга килеп ел сайын теләп, һәм инде нәтиҗәсе дә бар. Һәр вакыт шундый беренче урыннар алабыз. Мәдәниятне күтәрик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Телебезне онытмыйк. Бәйрәм белән сезне барыгызны да. Конкурс бүләкләргә бай булды. Менә ничәнче ел инде гран-прины Мәгариф идарәсе яулый. Мы сначала провели свой конкурс, отобрали самые лучшие, их было более 50 номеров, и традиционно уже не первый год
мы получаем кубок, переходящий кубок этого конкурса. Я хочу выразить огромные слова благодарности коллективам всех наших образовательных организаций за ваш труд. Мы не только учим, воспитываем, но умеем еще организовывать вот такие прекрасные концерты. Все таланты, они у нас в системе образования. А в год педагога и наставника это вдвойне приятно.